Бу көннәрдә, дип әйтик, Казанда дүртенче яшьләр форумы бара. Аны Яшьләр ассамблеясының җитәкчелеге, советы матур гына иттереп оештырып, белем биреп, аралаштырып, борчыган мәсьәләләрне уртага салып, Казанда күп кенә илләрдән, күп кенә төбәкләрдән, Россиядән һәм үзебезнең Татарстаннан, шәһәрләрдән, районнардан килгән делегатлар белән эш алып барабыз. Кызыксыналар һәм Мәскәү килгән җитәкчеләре дә, яшьләр дә гаҗәпләнәләр. Ничек иттереп менә шулай яшьләр белән Татарстанда системалап эш куелган икән. 3 ел элек Ассамблея Советының утырышында яшьләр күтәрделәр. Мәсәлән, безгә үзебезнең яшьләр ассамблеясы кирәк, ничек карыйсыз? Бу безне ничектер, беренчедән, уйларга, уйлатырга, уйландырды. Үзебезнең яшьләр үзебездән читкә китмәсләр микән? Аларны бергә кул астында тотып, бергәләп эшләп, эш нәтиҗәсе зуррак булмасмы дигән сораулар һәм фикерләр яңгырады. Ләкин без йөрәгебез җитте, менә шулай иттереп, шундый устав кабул иттек, яшьләрнең үз аерым ассамблеясын, Совет ассамблеяның арасында үзләренә шушындый мөмкинлек тудырды. Һәм алар эшли башладылар. Мин менә бүген әйттем, 3 ел элек кабул иткән шушындый карарыбыз, шундый фикергә килү үзен аклады яшьләрнең эшләве белән. Нигә дигәндә, яшьләр кызыксыналар, киләләр, эшлиләр. Яшьләр ассамблеясы шәһәрләрдә, районнарда оеша башлады. Аның саны ел саен арта. Минем уйлавым буенча, без арабызны да югалтмыйбыз. Менә ассамблеяның үзәге советы республикада эшли, яшьләр белән мөнәсәбәтләребезне югалтмыйбыз. Менә шундый олы бәя бирелде бүгенге очрашуда. Бүгенге форум Казаннан күп кенә килгән төбәкләрдән Казаннан үрнәк алып киләләр. Чыгышларында да әйттеләр, очрашуда да әйттеләр. Ничек иттереп менә система буйлап, система, системага кертеп яшьләр белән эшләве төрле милләт халкы бит инде. Төрле чит илләрдән килгән студентлар Казанда укыйлар, башка шәһәрләрдә укыйлар. Аларны ничек үзебезнең арага кертергә, үзебезнең байлыкны ничек иттереп күрсәтергә, халыкара.